рахмет. Тыңлайм сені, достым. Баламны летний мәктәпкә кертергә кирәк. Ну ладно, считай уже кердең, без проблем. Давай, вакытым юк, яма, пока-пока. Алло? Сәлам, рәхмәт. Рәхмәт, так приятно. Министр буласың килә. Так, нинди министр итәргә микән сине? Юк, финансов уже занят, анда үзем булам обязательно. Әйдә сине министр образования итәбез. Ну и что, син лесной факультетта укыдың? Какая разница? Давай, вакытым юк, сөйләштек, пока-пока. Алло, рәхмәт. Балаңны садикка урнаштырырга кирәк. Юк инде. Андый чүп-чар белән мин үземнең президентымның башын катырмыйм. Давай, пока, вакытым юк, давай. Рәхмәт. Достым, исем кирәкме сиңа? Нигә отказанган? Әйдә сразу халыкныкын бирәбез сиңа. Ну и что, син эш кенә көн җырлыйсың? Мин сиңа дусмы, юкмы? В конце концов, мен президент хатынымы, юкмы? Конечно, сделаем. Давай, пока-пока. Алло. Рәхмәт. Hey sen, uyan indi. Yarım saat budilligim şaltırıp bitindi senin.